Белгәнсездер, күргәнсездер, ниндидер театр бәйрәм салган шулай бит. Бу чыннан да шулай. Бүген театрда матур, истәлекле вакыйга билгеләнеп үтелә. Россиянең атказанган, Татарстанның халык артисткасы Исламия Мәхмүтова тарафыннан язылган һәм сәхнәгә куелган Күрәсем килгән иде спектакле репертуарыбызда һәм сәхнәдә инде 10 ел бара. Менә шушы Менә Рәхмәт. Гаилә чыкты, шуңа күрә катламасын. Тамашачылар, рәхмәт менә әнинең иҗатын шулай яратып килгәнегез өчен. Әлбәттә, без бу спектакльне 11 елда куйган идек һәм менә без аны 10 ел дәверендә уйнап барабыз. Нинди генә төбәкләрдә уйнамадык, төрле районнарда калмады, шәһәрләрдә калмады. Без Питерларда да уйнадык аны, Пермь якларына да барып кайттык. Абхазияларны да әйләнеп кайттык. Әйе, шуңа күрә, Аллага шөкер, озын гомерле спектаклебез. Әни өч пьеса язды, аның берсе Син бит минем бер генәм, икенчесе Мәхәббәт чишмәсе һәм менә бу өченче язылган пьесасы. Инде аның Күрәсем килгән иде дигән спектакль буларак бара безнең хәзер безнең театрда. Беренче афишасы белән. Әйе, монысы.